Сәлемсіз, эфирден қалықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Қолабызда муралар түзіклендіріле. Ознақайда халық ора музейлар күнін білгілеп өттілер. Музыка күллиетінде театр бөлігі хисап тұтты. Әлмәт районында шешу түгәлленіп келе ауыл хужалығы һәм озық-түлік идарәсе мәгълүматларына қарағанда хужалықларда қора будай, кукуруз, рапс ише культураларны шешугіне қалып бара. Якын арада ауыл уңғаннары озық әзірлерге кіршешек. Рәдифа Нұғманова дәвам ите. Шешу компаниясы түгәлләргә өлгермәде. Хәзер инде авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре озык әзерләү процессына да керешергә тора. Моның өчен бүген Әлмәт районында махсус комиссия килде. Алар техника һәм кешеләрнең тырышлыгын бәяли. Озык әзерләү техникасы паркын һәм озык саклау урыннарын тикшерү традицион чара. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм озык-түлек министрлыгы белгечләре терлекчелекне үстерүгә йөз тоткан хуҗалыкларга гына йөри. Наша цель. Если будет подготовка этой техники хорошо налажена, то будет корма. Если будет корма, то животные будут обеспечены, как говорится, пищевыми продуктами, которыми они питаются. И за счет этого будем получать молоко. То есть наша цель – подготовить технику, чтобы обеспечить коров кормами. Зәй хуҗалыгы җитәкчесе Динар Ихтисамов сүзләренчә, хәзерге һава шартлары һәм сөткә бәяләренең төшүе мөгезле эре терләрнең баш санын киметеп торырга мәҗбүр итә. Биредә кышка кадәр үрчемнәр өстендә эшләмәскә карар кылганнар. Ә менә кыш башына тоналар алып баш санын арттыру күздә тотыла. Шуңа күрә хезмәтчәннәр каршында запас озык әзерләү бурычы тора. На сегодняшний день у нас по плану 2000 тонн сенажа заготовить. Аллах берса, если погода даст, мы справимся с этой ситуацией. У нас на сегодняшний день и техника готова, и люди готовы. В этом плане, слава богу, хорошо. Бүген районның эре һәм фермер хуҗалыкларында 6000 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев сүзләренчә, бу санны үстерү бурычы да тора. По планам мы должны заготовить 40 центнеров кормовых единиц на одну условную голову. Где-то это в районе 60 тысяч тонн сочных грубых кормов. Ну, для этого все готово? Да, техника готова. До сих пор. Ну, есть вопросы еще мелкие, как скажем, дополнительные ремонты. Ну, это хозяйство, я уверен, что они в срок подготовят и своевременно выйдем на кормозаготовку. Зәй хуҗалыгыннан тыш комиссия Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыятендә кишүчат һәм чагылта хуҗалыкларында да булды. Белгечләр озык җыю комбайннарының үзйөрешле прицеплы чапкычларын һәм башка техниканың төзеклеген, функциональлеген һәм технологик торышын тикшерде. Комиссия әгъзалары шулай ук сенаж силос траншеяларының, машина трактор паркының һәм техник хезмәт күрсәтү хезмәтләренең әзерлегенә дә бәя бирделәр. Рәдифа Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы ярдәме белән алтын алмалар турында әкият паблик арт программасы кысаларында барлыкка килгән арт объектларны реставрацияләү старт ала. Халык тарафыннан яратылып өлгергән муралларны һөнәри реставраторлар һәм халык катнашында яңартачаклар. 25 майдан 31-нә кадәр Ангарск рәссамы Василий Коптырев үзенең 2019 елда ясаган Уразмятовлар мирасы эшенә реставрация ясаячак. Мурал татар халкының легендар руда эзләгән Нәдер Уразмятовны 18-нче гасырда ук Әлмәт төбәген нефть чыгаручы төбәккә әйләндергән кешене сурәтли. Рәссам эшне торгыза һәм тулыландырачак. Тагын кайсы шәһәр фасадын бизәүче мураллар үзгәрешләр кичерәчәк? Киләсе материалда карагыз. Рәссамнар бүләк иткән мураллар ремонт һәм коммуналь хезмәтләр эшләре һава шартлары тәэсирендә үзгәрешләр кичерә. Әтләсә кайсы мәдәният объекты кайгыртуга мохтаҗ. Алтын алмалар турында әкият программасы кысаларында булдырылган мураллар калабызның аерылып тора торган иң төсле элементларына әверелде. Рәссамнар милли мирасыбызны тасвирлый. Шуңа күрә Әлмәт халкы һәм кунаклары аларны үз итә. Сәнгать әсәрләрен яхшы итеп тоту мөһим. Реставрация ярдәмендә рәссамнар тарафыннан булдырылган образларны саклап булачак. Арт объектларны яңартучылар арасында Ангарск рәссам Василий Коптырев һәм Петербургтан рәссам-реставратор Артем Голубев. Соңгысы татар халкының кунакчыллыгына багышланган төшке аш, татар язу тарихына, татар хәрефләренә багышланган, шулай ук 19-нчы гасырның традицион татар чигү орнаментын күрсәтүче бишчәйнек арт объектларына реставрация ясаячак. Сакчы кыз, алтын чәч һәм сугышчы кыз Кара күз дуслыгына багышланган мурал да быел үзгәрешләр кичерәчәк. Барлыгы 2023 елның җәенә хәтле нефтьчеләр ярдәме белән калабызда 6 мурал төзекләндереләчәк.
Барлык эшләрдә татар эпосы сюжетларына нигезләнеп һәм төбәгебез тарихына игътибар белән барлыкка килгән рәссам-реставраторлар эше 3 этапта узачак: әзерлек, механик зарарлануларны бетерү һәм ремонт эшләре. Торгызу эшләре кысаларында шәһәр халкы өчен чаралар оештырылачак. Иртәгә һәм 21 майда иҗади өмә үтәчәк. Реставрацияләүгә кушылырга, урам сәнгатен торгызу эше үзенчәлекләрен белергә, шулай ук әкиятләр буенча гитлардан арт-объектлар төзү тарихын тыңларга теләүчеләр экраннарыгызда күрсәтелгән сайтка кереп теркәлә ала. Тулырак мәгълүмат белән almetpublic.art рәсми сайтында һәм проектның социаль шелтәрләрендә таныша аласыз. 18 май Халыкара музейлар көне. Шул уңайдан Ознакай районы һәм шәһәр музейларында күп төрле чаралар уздырылды. Шуларның кайберләре хакында тулырак мәгълүмат Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сюжетында. Мәгариф музейында музейлар төне чарасы педагог һәм остаз елына багышлап үткәрелде. Биредә музей кунаклары мәгариф системасына кагылышлы ядкарлар белән таныша алды. Нефтчеләр ярдәме белән төзелгән төбәкне өйрәнү музеенда да көн агымында кызыклы мавыктыргыч чаралар булып узды. Бик күңелле программа безнең менә бара. Әле күптән түгел генә безнең менә булып китте. Кичкенә балаларыбыз белән инде мастер-класс үткәрдек. Үзебезнең инде менә шушы пиалага дип әйтегәндә картиналарга без инде төрле сүрәтләр төшердек. Ознакай йолдызлары һәм чын егетләр командалары арасында узган батлда катнашучылар төрле биремнәр үтәп үз сәләтләрен күрсәттеләр. Очрашу күңелле мизгелләргә бай булды. Нәтиҗәдә дуслык җиңде. Без бүген батырлар һәм матурлар дигән интеллектуаль чарада катнаштык. Шундый шады, куркып кына килгән идек. 1 сәгать дәвамында шундый бик кызыклы, бик мавыктыргыч, бик кирәкле чаралар үткәрделәр. Көн дәвамында музей заллары буенча экскурсиялар оештырылды. Интерактив бүлмәдә балалар күңел ачты. Халыкара музейлар көне уңаеннан бүген Ознакайда күп төрле чаралар уздырыла. Шуларның берсе Николай Карасев иҗатына багышланган. Әлеге картина «Кошлар оҗмахы» дип атала һәм ул агачтан чыгып ясалган. Иҗат итү сәләте Николай Карасевка табигатьтән бирелгән. Ул Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, шагыйрь, прозаик Шамил Бекшурин исемендәге премия лауреаты. Күргәзмәдә рәссамның 26 хезмәте куелган. Тантаналы өлештә музей активистларына дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Чара күңелле чыгышлар белән үрелеп барды. Биредә шулай ук бүләк итү көннәре акциясе нәтиҗәләре буенча күргәзмәләр дә оештырылды. Ознакайлылар өчен музей ишекләре кичке сәгать 9-га кадәр ачык булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Музей хезмәткәрләре үткәнебезне экспонатларда сакласа, музыка уку йортлары коллективлары мәдәни мирасыбызны торгызу һәм саклау өстендә эшли. Шундыйларның берсе Фәрит Яруллин исемендәге музыка коллективының халык сәнгать иҗаты бүлеге. Алар еллык эшләренә нәтиҗә чыгарды. Халык авыз иҗаты күп төрле, ләкин аны ничек бар шулай саклап калуда нәкъ менә Әлмәт музыка коллективы студентлары ярдәм итә дә инде. Бүген аларның хисап концерты. Әлмәт музыка коллективы халык сәнгате һәм этносәнгать иҗаты студентларының хисап концерты елда аерым бер темада уза. Быелгы тема Оренбург һәм Дон казаклары иҗатына багышланган. Мы решили выбрать и оренбургских казаков, и донских взять. Почему? Потому что, песни, во-первых, популярны, интересны. Хотим, чтобы зал с нами пел, хотим, чтобы люди вспомнили кадры из фильма «Тихий Дон», самого знаменитого, и, прониклись, наверное, вот этим духом, что ли, свободы, свободолюбия. Потому что казаки – это свободные люди. Ирек сөючи казакларның җырлары, биюләре, төрле гореф-гадәтләренә нигез салынган тамашада көллият бүлеге студентлары, укытучыларыннан тыш беренче балалар музыка мәктәбе укучылары да катнашты. Залны тутырып килгән тамашачылар да уку йортының дөрес юнәлештә барганын ассызыклый. Мы решили показать именно ту сторону, которую не знает зритель. Дело в том, что казаки очень часто смешивались, и казаки брали в жены татарочек, брали турчанок, крымских татарок. И мы хотели показать именно это общее их житье, толерантное житье, когда они были объединены только одной идеей – защиты родной страны.
Бүлек мөдире Марина Галкина халык авыз иҗаты ничек бар, шулай саклап калу яклы. Шуңа күрә биредә укучылар төбәгебездәге халыкларның гореф-гадәтләрен, җырларын тирәннән өйрәнә. 30 ел эшләү дәверендә Марина Владимировна һәм аның хезмәттәшләре 180ләп белгеч әзерләгән. Аларның күпчелеге үз өлкәләрендә эшләвен дәвам итә. Моннан тыш, хисап концертында 3нче буын вәкилләре дә катнашты. Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә биредә өлкәннәр өчен дәресләр оештырылган. Нәтиҗәдә Отрада исеме астында фольклор коллективы оеша. Мы выступали на День инвалидов, мы выступали в санатории «Ветеран» перед инвалидами. И мы каждый год, вот в конце года у нас выпускной, и мы выступаем в музыкальном колледже, показываем свои постановки. Были выделена небольшая сумма для музыкального колледжа, нам выделили преподавателя, и образовалась группа пенсионеров. Людей приходило очень много, но была такая текучка. А вот уже остался такой основной контингент, и потом через 2 года уже появился преподаватель Мохарева Любовь Анатольевна. Она вот энтузиаст своего дела, замечательно поет, у нее изумительный голос, и благодаря ей мы вот держимся, и наш коллектив сохраняется и продолжает традиции. Хисап концертында бөтен халык яратып тыңлый һәм җырлый торган халык җырлары да әлегә кадәр билгеле булмаган борынгы җырлар да яңгырады. Рәдифә Нигъматова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.